кайткан. Бәлки, баласының сызлавына тешен кысып булса да түзә торгандыр. Әмма ләкин бүген безгә бәйрәм ясаган өчен Ленар дустым сиңа зур итеп рәхмәт. Әле бәлки тагын анда барырсың. Булмый, белеп булмый, ул бит шундый егет. Бәлки ярасы төзәлгәч тагын китәр. Әмма ләкин синең сау-сәламәт булып, без инде бөтен татар егетләренә дә, үзебезнең республика, үзебезнең Рәсәй егетләренә дә әйтәсе килә инде. Теләк шул, исән-сау әйләнеп кайтсыннар, җиңү яуласыннар һәм инде сине һаман да шушы командада әйдәп баручы буларак күрәсе килә. Мамадыш, Бишбармак, җиңүче! Чемпион, чемпионатның чемпионы. Бишбармак, Мамадыш һәм керәшеннәр, алкышлар! Менә шундый көчле уен булды, дуслар. Ярышны бик-бик тәҗрибәле һәм оста юмористлар һәм сәхнәдә сезнең алдыгызда чемпионнарның чемпионнары кубок.